Әкиятler ile тапшыруына рәхим итегез. Бүген сезне бик матур бер әкият белән каршылыйбыз. Исеме Кызгылт сары балык. Әкиятның кеп-кечкенә балык турында булуын аңлагансыздыр инде. Бу балыгыбыз бик моңсуланып йөри. Ни өчен дисезме? Чөнки ул мин бит кеп-кечкенә ди. Мин бер эшкә дә ярамыйм ди. Миннән нәрсә чыгар инде дип уйланып йөри. Чынлыкта исә, дуслар, бу дөрес фикер түгел. Сез дә моны әкиятебезне карагач аңларсыз. Бу кеп-кечкенә балыгыбыз бик зур бер эш башкарачак. Дуслар, әйдәгез бергәләп карыйк. Океан уртасында кеп-кечкенә кызгылт сары балык җырлый-җырлый йөзеп йөри иде. Кояш минем дустым, балыклар туганнарым, дулкыннар сердәшем. Балыкның тәнендә актаплар бар иде. Аның исеме Руппи иде. Океанны айкап-чайкап йөзгәндә, шундый җырлар җырлап, кай вакытта хәтта биеп йөзеп йөри иде. Бик бәхетле булса да, вакыт-вакыт кечкенә булганы өчен бик кәефсезләнә иде. Мин кечкенә, миңа беркем дә игътибар итми, бер эшкә ярамыйм мин, дия иде. Бер көнне шулай океанда йөзеп йөргәндә, ерактан бер тавыш килде. Берәүнең кычкырган тавышы ишетелде, ләкин аның ни әйткәне аңлашылмый иде. Руппи туктап калды. Тавыш кайсы яктан килгәнен яхшырак ишетер өчен игътибар белән тыңлап торды. Тавышның кай яктан килгәнен аңлауга шул якка таба ашыкты. Якынлашкач, берәүнең ярдәм сораганын аңлады. Коткарыгыз! Кем бар? Мин монда кысылып калдым. Коткарыгыз мине! Руппи тавышның кайдан килүен тыңлады һәм тура океан төбенә юнәлде. Анда бер ватык көймә тора. Тавыш та көймә эченнән килә иде. Руппи борчылды. Тагын бераз йөзде. Көймәгә тагын да якынрак килде. Бер тишеккә башын тыгып, эчкә кирип китте. Кем бар анда? Дип сорады. Көймә эченнән тавыш килде. О, ниһаят, берәү мине ишетте. Мин диңгез чучкасы Юну. Мин монда карап чыгарга гына кергән идем. Бер такта ишелеп төште, кергән тишек капланды, һәм мин монда бикләнеп калдым. Руппи, сиңа ничек ярдәм итә алырмын икән? Дип сорады. Синең ярдәмең бик кирәк, диде Юну. Руппи үз-үзенә карап алды. Ул бик кечкенә иде. Бу хәлендә нәрсә эшли алам инде мин дип уйланды ул. Мин бик кечкенә, көчсез, ничек ярдәм итә аламсың? Акылыңа таян, диде Юну. Ярдәм итәр өчен зур һәм көчле булу кирәк түгел. Бераз уйлан. Мин монда хәрәкәтләнә дә алмыйм. Хәтта тирә юнемне дә карый алмыйм. Син минем тирәле йөзеп чык. Мине коткара алырсың, сиңа ышанам. Руппи көймә тирәсендә йөзде. Ярыклардан көймә эчен күзәтте. Сыя алган бер ярыктан эчкә керде. Бераз йөзеп әйләнә тирәсен тикшерде. Аннары Юнуның артында ярыклар барын күрде. Тиз арада Юну янына ашыкты. Юну, арткы якта бушлыклар бар. Шуннан чыга алачаксың. Хәзер мин кире шунда барам. Мин сыя торган зур ярык бармы? Шуны карыйм. Юну көймә эчендә калып, бик борчылган иде. Руппига: "Әгәр дә чыга алмасам, әгәр мин чыга алырлык бушлык булмаса, булыр, иншаллах. Әле бит сине коткарачагыма ышана идең." "Ышанам, ләкин куркам", диде Юну. Руппи аны тынычландырды. "Курыкма, Юну. Моннан чыгуның бер юлы һичшиксез бардыр. Мин хәзер китәм, бераздан килермен. Сиңа яхшы хәбәрләр китерермен." Аннары йөзә-йөзә көймәнең артына барып җитте. Көймә эчен игътибар белән күзәтте.
Соңыннан зур бер бушлык булганын күреп алды. Әгәр Юно арты белән чыга алса, бу җирдән чыга алыр иде. Руппи шунда ук Юноның алдына чыкты. «Юно, моннан котылачаксың!» диде. Юно шатланып, «Чынлапмы?» дип сорады. «Әйе!» диде Руппи. «Ләкин игътибарлы булырга кирәк. Сак һәм түзем булырга кирәк». «Ярар!» диде Юно. «Ничек кирәк булса шулай эшләрмен. Чынлап та монда торып бик нык ардым. Хәзер мин яңадан арткы тарафка китәм. Анда бер киң ярык бар. Шунда сиңа ничек хәрәкәт итәргә кирәклеген әйтеп торырмын. Ә син әкрен генә артың белән йөзеп чыгарсың». «Сөйләштек!» диде Юно. Руппи көймәнең артына китте һәм шуннан тавыш бирде. «Юно, син мине ишетәсеңме? Хәзер мин нәрсә әйтсәм, шуны эшлә. Нәкъ мин әйткәнчә». «Ярар!» диде Юно. «Әйдә, башла!» Руппи аңлата башлады. «Башта уңга борылачаксың, аннан сулга» диде. Соңрак артың белән йөзеп баска төшәргә кушты. Юно нәкъ Руппи әйткәнчә эшләде. Шулай итеп, бер җиргә дә бәрелмичә, яраланмыйча, киселмичә көймәдән чыкты. Юно кысылып калган җиреннән шулай җайлы гына чыга алганына бик шатланды. Руппига «Рәхмәт!» диде. «Син мине коткардың. Ә бит син миңа кыюлык бирдең!» диде Руппи. «Кечкенә булуның файдасы!» диде Юно. «Әгәр аз гына да зур булган булсаң, син моны башкарып чыга алмас идең». «Хаклысың!» диде Руппи. «Инде аңладым. Кечкенә булу бер дә начар түгел икән». Юно җимерелгән көймәгә карап алды. Шыкыр итте. Руппи: «Әйдә, моннан киттек!» диде. «Мине монда бер генә минут көтеп тора алмассың микән?» дип сорады Юно. «Тик син», диде Руппи, «көймәгә кире кермәячәксең бит». «Эченә кермим, ләкин сиңа бер әйбер алып киләм». Аннары йөзеп китте. Кире килгәндә авызына кабып җемелдәп торган бер муенса алып килде. Һәм аны Руппиның муенына такты. Руппи бик шатланды. «Бу миңамы?» дип сорады, хайран калып. «Әйе, бу синеке. Синең кебек шундый яхшы дуска мондый матур муенса бик килешә». Руппи шатлыгыннан сөенә-сөенә әйләнә башлады. Әйләнгәндә муенса тагын да матуррак булып күренә иде. Соңыннан Руппи белән Юно хушлаштылар. Йөзә-йөзә ераклаштылар. Икесе дә бик бәхетле иде. Берсе котылды, ә икенчесе эшкә яраклы булу өчен шыкыр итте. Кай вакыт күк йөзендә, кай вакыт җирдә, кай вакыт океанда, кай вакыт диңгездә. Һәркем һәр җирдә кирәкле, әгәр бер-берсен күреп, игътибар итсә. Күрдегезме, дуслар, бу кичкенә кызгылт сары балыгыбызны? Нәрсә булды инде? Әйе, дуслар, дусты кысылып калган иде, ә безнең кичкенә балыгыбыз кирәк вакытта башын эшләтеп, дустына ярдәм итте. Димәк, һәр нәрсә дә беренче карашка күренгәнчә генә булмаска да мөмкин. Әйе, кыяфәтнең нинди булуы да мөһим. Ә инде акыллы эшкә җиксәк, кичкенә кеше дә бик яхшы, зур эшләр башкарырга мөмкин. Шуның белән тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Әкиятләр иле тапшыруы сезгә яхшы кәеф теләп кала.